уттан кайгы. Демек бу урыннар утта янашак. Аллах саласын. Шуңа күрә кеше тахаратын җиренә җиткерә барга тиеш. Киши тахаратын җиренә җиткерә барга тиеш. Һәм шушы тахарат мәсьәләсендә киши, кіші, кешеләр ике төркемгә бүленә. Беренчесе тахаратын җиренә җиткерә алмый. Ягъни аның хәтта шушы су лагергә тиешле урыннарына су да лекмичә кала. Һәм инде шушы кешеләр турында нәрсә диде? У кешеләргә һәм табан асларына уттан кайгы диде. Ә инде икенче төркеме, э, киресенчә, артыгыннан тыш, артыгыннан тыш, э, бу эшне башкаралар. Ягъни, шушы аякларын зоог итерәп ишкый, ишкый җыалар. Монсы да дөрес түгел. Монсы да дөрес түгел, монсы да безнең пигамбарыбызның сүннәтенә каршы килә. Һәм инде дөрес итерәп Тахарат алу өчен кеше аягын юрга тиеш һәм аның аягының һәр бір өлешенә су эләгергә тиеш яғни аяғы аяғы аяғына дигәндә инде аның ашык сөяғенә кадәр аның ашык кадәр